Безнең кунакларыбыз татар эстрадасының бик күркәм, сөйкемле парларының берсе. Тик тормас парлары дип әйтәсе килә, тик тормыйлар алар бер дә күрсәтмәсен. Гүзәлем һәм Салават Миңнехановлар. Алар белән бергә әле анимация ясаучы студияның җитәкчесе Айнур Дәүләтов та килде. Саумысыз, хуш килдегез. Хәерле көннәр. Менә тик тормаслардан башлыйк әле менә. Күрсәтмәсез, һәр актив, һәр юнәлешендә кылычларга җыйнасыз. Күпләр яңа елга менә бер ай калгач кына әзерләнә башлый. Яңа гасыр телерадио компаниясе һәм сез үзегез ел буе әзерләнәсез. Менә яңа ел башланды, киләсе елга әзерләнәсез. Әлеге мюзикл төшерү тарихы ничек башланып китте? Ничек сезгә юлыктылар? Біріншіден біздің үшін бик зор дәреже, біздің мюзиклға шақырғанлары үшін енді мына шундай сценарий бізге шығарып қойдылар. Біз оны оқи башлағаш, ол гүл шундай қызықлы, шундай уақыт өзгере тұра. Мен айтам, біздің рольлар нендей мекен? Біздің рөллер ғады, біз ғойлә, ләкин бізге қос болмаған айы шундай ғойлә, ол біздегі ошуланышабыз. Ошуланышабыз, әменді ойырылышырға тұрабыз. Ну, ошуланышырға үйрендік менә қазір шулай. Шап килә күрмәсен. Кайбер чакта шушы хәтта текстларны кулланып теге, өйдә дә кертеп җибәрәсең шул. Димәк, сездә үзегез түгел, исемнәрегез башкадыр бит? Юк, исемнәребез безнең шулай ук кала. Салават белән Гүзәл инде без. Бәләкәчегездә катнашам әллә? Бәләкәч катнаша. Ләкин безнең бар кызыбыз Әминә һәм улыбыз Илгиз. Алары үзегезнеке түгел. Алар юк безгә. Башка кемнеке әле? Сез әйткәндә Салаватның бик хыялы инде теге улы булсын дип инде менә репетировать итәбез кинода. Әнеңне тыңла. Дигән сымадыр. Аллаһ Тәгаләнең амин вакытына туры килсен. Килешәмесең сезнең усал ролегез менә әзрәк үзегезгә якынмы ничектә? Ах, мин мондый да була беләм икән дип уйландырмыймы? Ну, без репетировать иттек. Чөнки монда бит зур команда, бездән тыш бит әле, без бит әле теге уйнаудан тыш монда операторлар, режиссерлар һәм башкалар бер 15ләп кеше безнең съемочный группада. Һәм инде без ялгышсак, бөтенләй берне яңадан төшерәбез. Оператор ялгышса, бөтенләй берне яңадан төшерәбез. Һәм инде әлбәттә безгә 100% ятларга кирәк, бөтенләй берне өйдә репетировать итеп инде. Һәм инде без шундый бер организм сыман, бер команда сыман шулай эшлибез. И һәрбер кеше үзенең ответственностьны сизә. Һәм яңа ел көнендә, Алла бирсә, яңа гасыр телерадио компаниясының тамашачыларын әлеге мюзикл белән сөендерәчәксез. Үзебез дә зарыгып көтәбез. Ләкин бик кызык булачак. Төшерелеп биттеме сезнең эшләр, юкмы? Юк, әле хәзер иң мөһим бер сцена калды, без аны төнне төшерәчәкбез. Һәм аны әйттеләр сәгать 9-дан иртәнге сәгать 3-кә хәтле төшерәчәкләр. Әле ул туры килә бит әле иң салкын көнгә анда, миңа калса 25 градус булырга тиеш дип беләбез. Белмим ничек түзербез микән, но 3-4 трико киеп барабыз инде урамда төшерәчәк. Сез булдырасыз, димәк, яңа ел төненә әле съемка дәвам итә. Шулай ук шушы көннәрдә сезнең бик зур вакыйга булды. Әнием клибына, әнием Әниләр бәйрәменә сезнең әнием клибы дөнья күрде. Менә шуның турында сөйләгез әле. Бу сезнең гаилә өчен генә вакыйга түгел, бу әлбәттә бөтен әниләр өчен дә, бөтен тамашачылар өчен дә зур вакыйга булды. Без инде әниләр, әнием дигән җырны чыгаргач, ул инде шундый позитив, күбесенчә бит инде әни турында җырлар улар моңсу бит инде, әйбәт. Шундый позитив җайлы, һәм инде без аны интернет челтәрләренә урнаштыргач, күпләре шушы җырга үзләре клип төшерә башладылар, гаиләләре белән, әниләре белән. Һәм әйтеп карале, бу җырны күтәреп алды бит тамашачы. Әйдәле без моңарга да клип төшерәбез дидек тә, һәм инде шушы клипны инде без үзебезнең туганнарыбыз белән, әниләребез белән, әтиләребез белән, апайларыбыз белән төшерергә булдык. Сез төшергәнсез, ә без карарга булдык, игътибар экранга. Әниләр көненә бүләк итеп танылган